Әтәй авылында туып үскән. Хәзерге көндә дә Әтәй авылында игелекле гомер кичерүче, сөекле кешеләребез, кадерле яраткан әти-әниебезне, нәнәй, карт әтәебезне, Рәзиф Риф улы белән Ләйсән Хәниф кызы Хисаметдиновларны ихлас күңелдән 50 яшьлек алтын юбилейлары белән тәбрик итәбез. Без сезнең балаларыгыз бик бәхетле кешеләр. Чөнки безнең янда һәрвакыт ачык йөзле, изге күңелле, уңган, мәрхәмәтле кешеләребез сез бар. Балаларыгыз өчен сез газиз, олы йөрәкле, сабыр, җаныгызны бирергә әзер торучы әти һәм әни. Аныгыз өчен хәстәрлекле, игътибарлы нәнәй һәм карт әтәй. Туганнарыгыз, дусларыгыз өчен ярдәмчел, кайгыртучан дус, кардәш тә. Безнең кадерләребез, әтиебез дә, әниебез дә Әтәй урта мәктәбендә бер сыйныфта бергә белем алалар. Арытабы һөнәр үзләштерү максаты белән әниебез Юматова техникумында бухгалтерлар курсын үзләштерә. Әтиебез армия сафларына алынып, 2 ел Германияда уңышлы хезмәт итеп кайта. Әтиебез армиядан исән-сау урап кайткач, әниебез белән бергә 1993 елның ямьле яз айларында 9 апрель көнне чәчләрен чәчкә бәйләп матур гаилә корып җибәрәләр. Менә инде 26 ел иң терәшеп, барлык шатлык борчуларын ихлас уртаклашып, матур, үрнәкле гомер кичерәләр. Аллага шөкер. Озак та үтми тормышларын тагы ямьләндереп, мәхәббәт җимешләре дөньяга килә. Алар бергәләшеп, безне 3 баланы тигез карап үстерәләр. Барыбызга да яхшы тәрбия биреп, укытып, башлы күзле итәләр. Олы кызлары Рәмилә бүгенге көндә үзаллы тормыш корып, иптәше Муса белән бик шаян, матур, батыр ул Муратны карап үстерәләр. Уртанчы балалары уллары Раил Уфа шәһәрендә эшли һәм шул ук вакытта югары уку йортында Башкорт дәүләт университетында белем ала. Әтипчек кызлары Линария әлеге вакытта югары Яркәйнең 1 санлы гимназиясында 10 сыйныфта гел яхшы билгеләргә генә өлгәшеп, бик уңышлы укып килә. Ул инде безнең кадерле әти-әнибезгә зур терәк тә, таяныч та һәм ярдәмче дә булып тора. Хәзерге вакытта әтиебез Башинформсвязь оешмасында электромонтер вазифасын бик уңышлы башкара. Безнең әтиебезнең куллары алтын дип әйтсәк тә, бер дә ялгышмабыз. Чөнки нинди генә эшкә тотынмасын, барысын да җиренә җиткереп, яхшы итеп башкарып чыга. Аңа кем генә нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итмәсен, берсен дә кире какмады. Һәрвакыт ярдәм кулы сузырга әзер торды. Синең кебек сабыр, михербанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Без сиңа чиксез зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Әниебез кулына диплом алгач, хезмәт юлын Әтәй авылында урнашкан Сбербанк Саклык банкы филиалында кассир-операционист булып башлый. Ул анда бик тырыш, намуслы хезмәтен сала. Аннары район почта элемтәсенә эшкә кереп, почтальон вазифасын ала. Әниебез районыбызның бөтен өлкән яшьтәге абый-апаларына пенсия таратучы булып эшли. Сөекле кешебез эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булса, шәхси тормышында да бик җитез, уңган хатын-кыз. Аның пешергән аш-сулары, камыр ризыклары һәрчак телеңне йотарлык була. Үстергән гөл чәчкәләре күзнең явын алып тора. Кадерләребезгә безне кайгыртып, безнең өчен җан атып, хәстәрләп яшәгәннәр өчен зур-зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы матур бәйрәмегезне котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз.
Тагын да шулай бик күп җиләкле җәйләрне, ап-ак кышларны, ямьле язларны, алтын көзләрне шатланып каршылап, безгә яшәү өлгесе булып, балкып яшәгез әле. Киләчәктә дә бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, кулга-кул тотынышып, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта, һәр аткан таңга сөйнеп, шушы якты дөньяларда озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сезгә. Бәйрәмегез белән котлап, әти, әни, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Гади, сабыр, олы җанлы да сез. Кылганнарыгыз бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәр бер көнегез. Бәхетләрегез булсын гомерлек. Йөрәгебезнең нечкә кылларыннан чыккан изге теләкләрне сезгә юллап, балаларыгыз Рәмилә, Раил, Линария, кияүгез Муса һәм аныгыз Мурат. Хөрмәтле Рәзиф Риф улы һәм Ләйсән Хәниф кызы Хисаметдиновлар, 50 яшьлек күркәм юбилейларыгыз мөбарәк, истәләрегез түгәрәк булсын. Якты ал таңнар, тормыш шатлыклары бары юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык шаткылары сез бары юлларны яктыртып торсын. Исәнлек, иминлек белән гомерегезнең тагын да зур бәйрәмнәрен бүгенгедәй якыннарыгыз, кадерле кешеләрегез белән бергәлектә, бердәмлектә каршы алырга язсын. Җырыбыз сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Бу дөньялар бер тик тормый, була кайгы шатлыклар. Авыр чакта әти-әни, җил давылдан ышыклар. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, гомерне биргән өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен. Сезнең йөзләрне күрергә һәр көнне сагынып кайтам. Әти-әни, бу җырымда рәхмәтләр сезгә әйтәм. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, гомерне биргән өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен. Сезнең киңәшләрсез бармай, минем һәр бер эшләрем. Әти-әни, иң кадерле, иң изге кешеләрем. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, гомерне биргән өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, гомерне биргән өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен. Йөрәктәге бар җылыны сакларбыз сезнең өчен.